Оңышка иреште шул ди. Икенчесе, кемдә кем Раббысын, Аллаһы Тәгаләне искә ала дип әйтә. Менә карагыз әле. Шуңа күрә иншаалла biz сезнең белән әгәр дә Аллаһы Тәгаләне зикр итеп, аны искә алып яшибез икән, ул адәм баласы ирешәчәк уңышка иншаалла. Аның тормышы булачак хәерле һәм бәрәкәтле. Ахирәттә дә ул иншаалла булачак җәннәттә, Фирдәү җәннәтләрендә ул булачак. Әлбәттә, инде менә буш вакытыбыз барлыкка килде икән. Без Раббыбыз Аллаһы Тәгаләне зикр итәбез икән. Бу әлбәттә иң хәерлесе. Чөнки шул кеше, кем Аллаһы Тәгаләне зикр итә, аны искә ала, аның янында һәр вакыт була фәрештәләр. Һәм ул фәрештәләр аңа дуга кылалар, аңа хәерлесен сорыйлар. Ул кеше үзе дә Аллаһны зикр иткәннән соң да дуга кыла икән. Фәрештәләр аңа әйтәләр: "Амин, амин, шулай булсын" дип, "Я Раббым Аллаһ, кабул ит шушы кешенең дугасын" дип